Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассалам аля хабибина сәйидина Мухаммадин ва галя алихи ва сахбихи ва сәлләм. Безләрне юктан бар кылып, безләргә тәүфик һидаят әйләгән, безләргә ризык нигъмәт насыйп кылган, бер үзенә төс чүктергән, сәҗдә кылдырткан, нигъмәтләгән Хак Раббыбыз Аллаһ Азза ва Җәлләгә күп мактауларыбыз, хәмделәребез вә сәнәләребез булса иде, кардәшләрем. Нигъмәтләренә аның шөкраналарыбыз дәвамлы булып торса иде. Инде бөтен галәмнәргә рәхмәт булган сөекле пигамбәребез Расулебез Мухаммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сахаби кирам дусларына салаватларыбыз, сәламнәребез, хәер догаларыбыз дәвамлы булса иде. Аллаһ Раббыбыз рәхмәте илә шул мәүгыйзә, вәгазьләребезне хәерле кылса иде, бәрәкәтле кылса иде. Сөйләгәннәребез дә, тыңлаганнарыбыз да шунардан файда, мәнфәгать күрсә иде. Тормышыбызга, хәятебезгә шул сәбәпле иминлек, сәламәтлек, рәхмәт, бәрәкәт иңсә иде, кардәшләрем. Аллаһ Раббыбыз безләрне шундый икрам кылды, нигъмәтләде, хөрмәтләде. Безләрне иман белән зиннәтләде. Безләргә сәгадәт шәрәфәтле дине исламда булырга насыйп кылды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: Дин ислам биш нәрсәгә нигезләнгән. Иң әүвәлгесе Раббыбыз Аллаһның барлыгына, берлегенә шәһадәт булса, икенчесе биш вакыт намазларыбызны торгызу. Һәм дә Рамазан шәрифтә уразалы булу, зәкәтләребезне түләү, хаҗларыбызны кылу. Һәм бүгенге вәгазебез дә Алла Раббыбызның рәхмәте илә шатланып, инде көтеп торган, көтеп алган мөбарәк шәриф Рамазаныбыз хакында. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә шул мөбарәк булган аебызга да бик аз гына вакыт калып бара. Аның әүвәленнән, аның алдыннан килгән мөбарәк булган Раббыбыз Аллаһның ае Рәҗәб аебыз, соңра килгән Шәгъбәнебез, Шәгъбәннән соң Рамазаныбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Рәҗәбне өммәтемнең ае дисә, Рәҗәбне Раббыбыз Аллаһның ае дисә, Шәгъбән аен минем аем, ә инде Рамазан шәриф өммәтемнең ае дип игълан итте. Мөбарәк шәриф ошбу Рәҗәптә кылган игелекләребез үсентесле, үсенте төсле утыртсак, Шәгъбәндә инде аларны сугарсак, Рамазан шәрифтә шуларның уңышын җыеп алырга Аллаһ Тәгалә Раббыбыз насыйп әйләсә иде. Раббыбыз Аллаһ рәхмәтен әйләп, Китабы Коръәни Кәримендә Әстәгыйзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сиям. Кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләалләкум таттакун диеп безләргә әмерен бирде. Рамазанны безләргә фарыз әйләде. Әй иманлы бәндәләрем, сезләргә һәм сездән әүвәл килгән кавымнарга да ураза тоту фарыз кылынды. Шәятки сез тәкъвалардан булырсыз, Раббыгыз Аллаһка якын сөекле булырсыз, дип, Аллаһ Раббыбыз шул аяте белән безләргә уразаны фарыз итте, әмер итте, җилкәләребезгә салды. Мөбарәк булган шәрәфәт ае. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, тәүге ун көннеге рәхмәт көннәре санала. Рәхмәт көннәре, рәхмәт төннәре. Икенче өлеше мәгъфирәт көннәре. Раббыбыз Аллаһның хата гөнаһларыбызны, кимчелекләребезне ярлыкау мизгелләре. Өченче, соңгы өлеше җәһәннәм утыннан котылу көннәре. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм шулай мөбарәк булган Рамазанның шулай хасиятләрен, бик тә могтәбәр, әһәмиятле икәнен безләргә бәян итте. Бик күп хәдисләр килеп. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең әйткән сүзе дә безләрнең калебләребезгә, күңелләребезгә үтеп кереп безләрне тәэсирләндерә. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: "Ман сама рамаданан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama мин занбихи." Кемдә кем Рамазанны әҗерен, савабын Раббысы Аллаһтан өмет иткән хәлдә, Раббысы Аллаһтан әҗерләрен, хәсәнәтләрен өмет иткән хәлдә уразалы килеш үткәрсә, Раббысы Аллаһ рәхмәте илә аның үткән хата кимчелекләрен гафу кылыр, ярлыкар, ди. Ягъни Рамазаныбызның сәгадәт булган көннәре, ошбу Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә алып барган мизгелләре, уразалы килеш. Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә омтылышыбыз. Беркем безне карап тормаса да, күрмәсә дә, Раббым Аллаһ күрә бит. Раббым Аллаһка мәгълүм бит гамәлләрем диеп, ошбу сәһәрләребезне күркәмлек илә тәмам кылып, ошбу уразага керешәбез. Һәм бу айда игелеккә, изгелеккә, яхшылыкка, хәерле гамәлләргә омтылабыз. Ошбу Рамазан шәрифнең уразасы хата кимчелекләребезнең, гөнаһларыбызның китүенә сәбәп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янә бер сүзендә: "Ас-сиямул җунна" Терсектә ураза ул калкан ди, тәмуг утына, тәмуг утыннан, җәһәннәм утыннан саклану чарасы, Раббыбыз Аллаһның рәхмәте. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә үзенең олуг хикмәте белән, фазлы-карамы илә бу гыйбадәткә шундый хәсәнәтне, шундый әҗерне язды, хәтта моның чиге юк. Әгәр дә карасак, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм инде Раббыбыз Аллаһның котдуси хәдисен китереп әйтә, Адәм балаларының гамәлләренә уннан алып 700 гә хәтле хәсәнәтне бирермен. Әмма ләкин уразага килгән вакытта ураза минем өчен. Аның да хәсәнәте, әҗере инде чиксез булыр, дип Раббыбыз Аллаһ вәгъдәсен бирә. Ягъни ураза үзенә булган хас, олуг булган гыйбадәтләрнең берсе. Динебез исламның ркене булып тора. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә алып барган зур сәгадәт гамәл булып тора. Бер генә көне дә Раббың Аллаһның ризалыгын өмет иткән хәлдә үткәрәсең икән уразада, бел, синең йөзең 70 елга тәмуг утыннан ерагаер, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Ошбу Рамазан шәриф ач тору гына түгел. Ошбу Рамазан шәриф ул диета гына түгел. Ошбу Рамазан шәриф олуг булган килгән безгә инде олуг булган мәдрәсә. Ай буе безгә сабак бирә. Ай буе ошбу ураза белән, Рамазан белән без тәрбияләнәбез. Нәфсебезне тәрбиялибез. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримендә нәфесләр адәм балаларын яманлыкка боерыр ди. Һәм шул олуг булган тәрбия биреп, дәрес биреп, без нәфесләребезгә тәрбия кылабыз. Аларны төзәтәбез. Яхшыга, хәерле гамәлгә таба борабыз, кардәшләрем. Ошбу Рамазанның да шуның белән инде бәясе бәхәсез, санап бетергесез, әйтеп бетергесез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм ошбу Рамазан килү белән инде җәннәт ишекләре ачылып, ай буена ябылмас, тәмуг ишекләре ябылып, ай буена ачылмас диде. Адәм балаларына вәсвәсә кыла торган, яманлыкка инде өнди торган, чакыра торган, аздыра торган шайтаннары да, иблисләре дә богауланыр, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Шуңа Рамазанда башка айларда тапмаган рәхәтлекне, җиңеллекне табырбыз, җәмәгать. Рамазан аебыз шаугыр килеп, шаугыр килеп, Раббыбыз Аллаһның йортларына йөри торган, гамәлләр, гыйбадәтләр кыла торган вакытыбыз. Аның инде ифтарга хәтле вакыты уразалы килеш булса, әлхәмдулилла, ошбу уразабыз да иллә фәкать ашамыйча, эчмичә генә түгел, әмма ләкин Раббыбыз Аллаһның рәхмәте, рәхмәтенә өметләнеп, ялган сүздән, кирәкмәгән эшләрдән, гамәлләрдән, начар яман эшләрдән тыелып, Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә омтылышыбыз, изгелек, яхшылык, күркәм, хәерле гамәлләр эшләргә тырышуыбыз, иң мөһиме, йөрәгебезне пакълавыбыз, телләребезне тыюыбыз кирәкмәгән сүзләрдән, гайбәт, бухтаннардан, һәр төрле яман, Раббыбыз Аллаһ ачулы булган сүзләрдән. Ягъни гамәлләребезне, изгелекләребезне арттыру. Әгәр дә адәм баласы инде уразалы килештә ялганын калдырмаса, телендәге әшәке сүзен туктатмаса, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Раббыбызның сүзләрен китереп котдуси хәдистә әйтә: Бу адәм баласының ач торуы, сусыз, ризыксыз торуында минем хаҗәтем юк диеп, Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә хәбәрен бирде. Шуңа көнебез күркәмлек илә, яхшыга, хәерлеккә омтылып үтеп, инде ифтар вакытлары җиткән вакытта шатлана, сөенә, хөрмәләребезне кабып, суларыбызны эчәбез, авызларыбызны ачабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә ураза тоткан бәндәнең, ураза тоткан колның ике зур шатлыгы бар. Беренче шатлыгы ифтар вакытында. Кояш батып, азаннар яңгырап, кардәшләрең илә, күркәмлең илә бисмиллаңа әйтеп, хәләл ризыклар белән ифтарыңы кылу, бер йотым суны эчү, Раббыбыз Аллаһка рәхмәтле булу, хөрмәдән ашап кую, әлхәмдулилла, нинди сөенеч! Адәм баласы әйтер, ашаганда кеше сөенә инде дип әйтер. Әмма ләкин ураза тоткан кешенең хәле башка. Ул аны ачлык галәмәте күреп түгел. Әмма ләкин бу мизгелләрне Аллага шөкер, сөенеп, И Раббым, әлхәмдүлилләһ, насыйп кылдың бүген мөбарәк булган Рамазаныңның ошбу көнен күркәмлек илә ураза, уразалы килеш үткәреп җибәрергә дип сөенеп, ризыгыннан каба. Аз гына гына ризык та, әмма ләкин шундый бәрәкәтле, хәтта шуннан соң адәм баласының сусаулары басылып китә, адәм баласының тамагы туйгандай була җәмәгатул муслимин. Шунда да Раббысы Аллаһның рәхмәтенә өметләнеп, кулларын күтәреп, догаларын кылып, Эй Раббым Аллаһ, рәхмәтең илә син ризыкландыручы, тукландыручы, син безләрнең инде үткән гөнаһларыбызны, киләчәк гөнаһларыбызны гафу кылып ярлыкасаң иде дип дога кылып кую җәмәгать. Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә алып бара. Ошбу ифтарлар вакытында Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә күпме колларының кимчелекләрен, нуксаннарын, ялгышларын, гөнаһларын гафу кыла, ярлыкый. Һәм инде кардәшләребезнең күркәм булган ифтар табыннары, мохтаҗ булганнарга ифтар кылулары, күркәм булган мәҗлесләр оештырулары, ризык, тагам таратулары, бигрәк тә бу Рамазанда олуг булган әһәмияткә ия. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә шулай булды. Бу аның үрнәге. Рамазан шәриф килгән килгәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм юмартларның иң юмарты иде. Әмма ләкин аның юмартлыгы тагын да күбәя иде, тагын да арта иде, кардәшләрем. Һәм дә инде әлбәттә, зур сәгадәт мөмкинлек, аенда зур сәгадәт, хәерле гамәл бар. Бу тәравих намазларыбыз. Ошбу тәравих намазларыбыз, кардәшләребез бергәләп Коръәни Кәрим аятлары тыңлап, догада булып, ошбу сәгадәт 20 рәкәгатьтән хасил булган тәравих намазларын кылабыз, гыйбадәтләребезне кылабыз. Мәчетләребез, әлхәмдүлилләһ, күркәм, олылар белән, өлкәннәр белән, яшьләр белән, балалар белән, апалар, әбиләр, һәммәсе ашкынып, ошбу Аллаһ йорты мәчеткә килә. Тәравих намазында катнашыйм әле. Рәхәтлек алыйм әле, исеменә туры килгәнчә. Сәгадәткә, хәсәнәткә ирешим әле. Шуның белән Раббым Аллаһның рәхмәтенә ирешермен диеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм тәравих намазлары хакында да, ошбу Рамазанда инде кыям хәлдә кылган гыйбадәтләребез хакында да аерып әйтеп, Мән кама Рамаданан иманан вахтисабан гуфира ләху ма тәкаддәмә мин зәнбихи. Кем дә кем Рамазан шәрифне кыям хәлдә, тәравихларын укыган хәлдә үткәреп җибәрсә, Раббысы Аллаһтан гына әҗерен, хәсәнәтен өмет иткән хәлдә, Раббысы шулай ук аның үткән кимчелекләрен, нуксаннарын гафу кыла, ярлыкый, ди. Әлхәмдүлилләһ, Рамазан шәриф Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә омтылу, ирешү айларының берсе. Бик күп кардәшләребез, яшь буыныбыз ошбу Рамазан шәрифтә Раббыбыз Аллаһның ризалыгына омтылып уразаларын тота башлыйлар. Тәүге мәртәбә Аллаһ йорты мәчетләргә аяк басалар җәмәгатул муслимин. Ягъни моның изгелеген, шатлыгын, хәерле гамәл икәнен инде үзләрендә татырга тырышалар. Шулай итеп, Раббысы Аллаһның рәхмәтләренә омтылалар, өметләнәләр. Балалары белән, оныклары белән, якыннары белән киләләр җәмәгать. Ошбу Рамазан шәрифебезнең бит аның һавасы да башка, аның калыккан кояшы да башка, аның искән җиле дә башка, ягъни бәрәкәтле, хәерле сәгадәттер. Чөнки бу Рамазан шәрифебез дә олуг булган мәртәбәле булды, Раббыбыз Аллаһның китабы Коръәни Кәрим иңүе белән җәмәгать. Коръәни Кәрим иңү белән ошбу Рамазан шәриф шулай ук Коръән ае да булды. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримендә дә ошбу шәһри Рамазанда, Рамазан аенда иңдердек Коръәни Кәрим аятләрне. Инде яманлыкны яхшылыктан аера торган, сәгадәт булган кәламне, сүзләрне, шәят тәүфик һидаяттә булырсыз дип Раббыбыз Аллаһ хәбәрен бирде. Коръәни Кәрим аебыз. Һәм бу айда мөэмин мөселман бигрәк тә Коръәни Кәримгә ябыша. Телендә һәрвакыт Раббысы Аллаһның аятләре, сүзләре, шуны кат-кат укып, инде Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә омтылып, нигъмәтләнеп, ошбу сүрәләрен кабатлый, яңаларын ятлый. Ягъни шуны игелек белән, изгелек белән дәвамлык итә, чөнки бу Коръәни Кәрим ае. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, фазлы карамына алып барган иң хәерле кәлимә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Хәйрул кәлам китабуллаһ. Инде иң хәерле кәлимә ул Раббыгыз Аллаһның китабы дип әйтте. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә нинди рәхмәт әйләде. Безләрне иң газиз сәгадәт өммәттән ислам динендә кылды. Безләргә нинди мөмкинлекләр насыйп кылып, Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин, Рамазан шәрифләргә ирешеп, уразаларда, гамәлләрдә, гыйбадәтләрдә булырга насыйп итте. Хәләл ризыклары белән ризыкланырга, тукланырга насыйп әйләде. Бу Раббыбыз Аллаһның нинди зур бүләге булып тора, нигъмәте булып тора. Һәм без дә Раббыбыз Аллаһка шөкрана кылабыз, сөенәбез. Ягъни шул мөбарәк булган шәрәфәтле һәр көн, һәр инде ел безгә ике атнага якынрак килә торган, тизрәк килә торган милади ел хисабы белән карасак, Рамазан шәрифебез шатлык, сөенеч, күркәмлек айларыннан булса иде. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә ошбу айлар күп тармаклы, ошбу ай бик күп фазыйләтле. Кардәшләребез иктикафларда булып, кардәшләребез бик күп садака, игелек, изгелекләр ярдәмнәрен кылырлар. Кардәшләребез өсләрендә булган өлеш фитра садакатларын чыгарырлар. Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә өметләнеп изгелек, хәерле гамәлдә, күркәм эшләрдә, игелекләрдә булырлар. Аның һәр килгән көне, төне бәрәкәтле. Инде әлбәттә, Рамазан шәриф инде уза да китә. Киләсе елга да иншалла Раббыбыз Алланың рәхмәте илә ирешәбез. Инде һәр көне, һәр төне бик бәрәкәтле. Ул бик тиз уза. Әле генә тәүге мәртәбә җыелып, инде кичәсе керде Рамазанның. Тәравих намазына бастык, беренче тәравих дидек һәм бик тиз уза да китә. Бик тиз үтеп китә инде безләрдән китеп бара торган мөбарәк Рамазан. Ә инде киләсе елга ирешүләр мәгълүм түгел, бер Раббыбыз Аллаһка гына мәгълүм. Аллаһ Раббыбыз кабул кылар микән гамәлебезне? Кабул кылар микән уразаларыбызны? Бергәләп укыган намазларыбызны, әйләгән садакатларыбызны? Бу зур сорау. Шуңа Рамазан шәриф алдан әйткәнчә зур мәдрәсә. Безләрнең нәфесләребезгә, күңелләребезгә тәрбия бирә торган олы булган сәгадәт айларының берсе дидек. Һәм дә Рамазан шәриф узып киткәч, безнең халәтебез җәмәгать бик күпкә уңай якка үзгәрергә тиешле. Әгәр дә Рамазанга хәтле без инде бер дәрәҗәдә булсак, Рамазан шәрифебез үтеп киткәч, безнең дәрәҗәбез югарырак булырга тиешле. Әдәбебез, әхлагыбыз, тырышлыгыбыз, изгелегебез. Гомумән, галимнәр әйтәләр, изге гамәлеңнең кабул буллыгына ишарәт галәмәт бар. Әгәр дә ничек аның кабул буласын беләсең килсә, кабул микән, юк микән, аңа инде ишарәт бар, аңа галәмәт бар, ул да булса, бер, бер изге хәерле гамәлне кылсаң, анардан соң тагын да күбрәк изге төрле хәерле гамәлләрне кыласың килә. Ягъни Раббың Аллаһ бер изгелеккә мең изгелекне ияртә. Шуңа бәрәкәт, нигъмәт сала. Шуңа әлхәмдүлилләһи Рабби галәмин, Рамазан шәрифләребез үтеп тә, күңелләребездә киңлек, әлхәмдүлилләһ, телләребездә хәерле кәлимәләр, сүзләр. Инде һәрвакыт Раббыбыз Аллаһ, Аллаһ насыйп иткән иманнарыбызны яңартып, Раббыбыз Аллаһның нигъмәтләренә шөкрана кылып, догада, ихсанда, күркәмлектә яши алсак, бу зур булган бүләк булып тора. Динебез исламның инде әмерләре, уразаларыбыз булсын, укыган намазларыбыз булсын, әйләгән садакатларыбыз булсын, иң әүвәлән җәмәгать тәрбия дип әйттек. Шуңа инде, әлхәмдүлилләһ, ошбу ураза шәриф безгә тәрбия ае булсын, уңай якка, хәерле якка һәм ике дөньяның шатлыгына, сәламәтлегенә олы булган сәбәп, кабул гамәлләрдән, күркәм сәгадәт айлардан булсын, кардәшләрем. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.